Ислам динин кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан мәдрәсәсе ел сайын бал бәйрәме уздыра. Күргәм гадәтнең асылы шәкертләрне һөнәри осталыкка өйрәтүдән гыйбарәт. Баллы бәйрәмнән Мөршидә Җихан репортажы. Дини билим белән бергә хезмәт дәресләре укуы күз алдында күрәсезме әлеге гөлбакчада җиләк, җимеш, яшелчә барысы да бар. Димәк, ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге югары мөселман мәдрәсәсе шәкертләренең хезмәт чиригенә бишле куярлык. Бишле билгесе яңа заманда баллар белән бәяләнүен исәпкә алсак, 100 баллы бал җитештерү серләренә өйрәтәләр шәкертләрне мәдрәсәдә. Менә без ислам динен исемендәге мәдрәсәдә бүген инде мастер-класс күрсәтмәкче булабыз. Үзебезнең мәдрәсә кытларыннан алган балны аертып, шәкертләр белән бергә әлхәмдүлилләh сөйбез. Шәкертләр бик чын күңелдән, ихлас күңелдән кызыксынып өйрәнәселәре килә. Шәкерт эшне күп бозар, бер көн остадан узар дип искәртеп калдырган илгәрләребез. Без шушы мәдрәсәдә гыйлем генә алмыйбыз, без шулай ук һөнәр эше белән дә шөгыльләнәбез. Мисал өчен менә бал кортлары карыйбыз. Шулай ук бакча эшләре дәгән бар, шул һөнәр эшләрен шулай ук өйрәнеп, киләчәктә кулланырга дип өйрәнәбез инде. Мөхәммәднең нәсел тамырлары авылдан. Бабасы Басир умартачы булгач, аңа өйрәнүе җиңел. Тырышлык та кирәк билгеле. Күп шәкертләр дә алар бит авылдан килделәр. Күбесе әтинләр шул бал кортларын тута. Шунча алар күп нәрсәләр белә. Ничек булса да, без тырышабыз, бар аларга аңлатырга. Татар дөньясында милли тормыш һәм дин дигән төшенчә бар. Данис Шакиров фикеренчә, аларның аерылгысыз булуын мәдрәсә эшчәнлеге үз үрнәгендә тагын бер кат дәлилли. Бүгенге көндә ислам динен кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге менә әлеге мәдрәсә, ул без һәрвакыт яратып әйтәбез инде бөтен дөнья татар конгрессының үзенең мәдрәсәсе, без аны шәфлыкка алдык һәм инде әлбәттә менә биредә шушы мөхиттә тәрбияләнгән барлык укыту системасы татар телендә генә оештырылган. Шуның белән бер рәттән милли мәдәни чаралар оештырылган. Бу мәгърифәт учагында менә безнең артта әгәр дә игътибар итсәгез, шәкертләрнең киеменә, алар барысы да үзебезнең татар төбәтәендә, татар киемендә, милли киемендә һәм инде әлбәттә татар телле булуы һәм бу эшне чын дәрәҗәдә үзебезчә милли рухта, милли җанлык белән оештыра алырдай шәкертләр. Хезмәт чиригендә ирешкән уңышлары белән таныштыру өчен Ильяс хәзрәт Җиһаншин кунакларга мәдрәсә бакчаларына сәяхәт оештырды. Безнең имамнарыбыз алар гомер бакый үрнәк булганнар. Алар һөнәр остасы булганнар. Алар пишчедә булганнар, пиялачыда булганнар, шул ук вакытта бакчачыда, шул ук вакытта медицина өлкәсендә дә аларның ниндидер хезмәтләре, өйрәнүләре булган. Бигрәк тә бу безнең өчен умартачылык инде. Без аны 2000 елдан бирле мәдрәсәбездә шушы дәресне бирәбез икән. Шәкертләребез имам булып киткәннән соң үзләре мәхәлләләрендә хезмәт иткәндә һәм шул ук вакытта бер кәсеп тә була, хәләл кәсеп дип әйтәсем килә. Умартачылык кәсебен өйрәнү әйбәт әлбәттә, әмма шәһәр эчендә урнашкан мәдрәсә шартларында булуы гаҗәпләндерә. Баксаң, аның да сире бар икән. Умарта оялары вакытлыча кырга күчереп куела. Шушы шәкертләр белән бергә, шушы мәдрәсәбезнең җитәкчелеге белән бергәләп бер ничә умартаны Гаяз Исхакый изләре калган, Гаяз Исхакыйның сабый чаклары бызган, без Яуширмә янында үскән карабыдай янына алып бардык. Бүген әле менә монда бит инде бал бәйрәме. Biz әле ул карабыдай басуларыннан кайткан бал белән авызда итәрбез. Авыз итәрлек кенә түгел, мәдрәсә шәкертләренә кыш чыгарлык булган бал кортлары күчтәнәче. Районда баллар инде, хәзер шәкертләр инде мастер-класс буенча үзләре ачалар менә балны. Остаханә уздыручы Хәлил Хаҗи Мәгъсумов кәрәзләрне бал кудырткычка тезә. Яңа аерткан бал белән чәй аерата тәмле була. Әлбәттә, шәкертләр җитештергән бал белән кунаклар да сыйланды. Мәдрәсә дигәч, мәктәп дигәч, без теге балаларга информация бирүне күз алдында тотабыз. Бала күбрәк информация алса, ул белемне дип, менә бүген диге дә шуңа корылган бит кызганычка каршы. Әмма бала ул мәдрәсәдә дә, мәктәптә дә тәрбия дә алырга тиеш. Мондый тәрбия дә һәм хезмәт тәрбиясе дә алырга тиеш. Менә бу мәктәпләрдә дә бит хәзер
кабаттан сүз кузгалды инде, әле моңарчы бит бакчада да эшләтергә ярамыйдыр. Менә ул яктан инде менә бу безнең ислами кабул итүнең 1000 еллык мәдрәсәсе бөтен яктан үрнәк булып тора. Шуннан да шәкертләрнең дини, дөньяви белемнәрен хезмәт ширекләре, рухи мәдәни чаралар тирәнәйтә. Менә Ильяс хәзрәт монда шушы ректор булу ул бик зур нәрсә, чыннан әйтеп, Алла күп эшли. Әле бит укыту гына түгел, монда аларның тору да, ашату да, уларны яшьләре үстергән, ничек алмагачлар, ничек алмалар үстереп, бөтенесен өйрәтә. Менә шуннан да үзе дә бал кортына ошаган. Мәдрәсәдә умартачылык белән шөгыльләнү кәсеп алу мәйданчыгы гына түгел, шәкертләргә дәүләт стандартларына туры китерелгән дипломнардан тыш һөнәри таныклык та бирелә. Мөршидә Җиһан, Данил Жданов, Татарстан яңалыклары.